Чаваш челги бурчухне тынже путмейнде. Кодаму мелис, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу татар милләтінің ғырурлығы болған мәшһүр ғалим, мәғрифәтші, дин әһеле Шихабетдин Мәрҗәнинең тормышы, киң кырлы эшчәнлеге һәм аңа бәйле истәлекләр хакында. Шихабетдин Мәрҗәни 1818 елның 16 гыйнварында Казан өязе хәзерге Әтнә районы Ябынчы авылында имамнар гаиләсендә дөньяга килә. Аның бабасы Габдулкаддус Мәрҗәни авылы кешесе була. Шихабетдин соңыннан бу авыл исемен үзенә тәхәллүс итеп ала. Ул мәшһүр татар мәгърифәтчесе, фәлсәфәчесе, тарихчысы, дин әһеле, педагог, археолог, этнограф, көнчыгыш халыклар белгече, реформатор, кыскасы күп кырлы шәхес. Аның гыйльми эшчәнлеге дә күп тармаклы. Тарих, фәлсәфә, филология, археология, нумизматика, этнография, география, халык иҗаты һәм башкалар. Мәрҗәни төрле өлкәгә караган 30дан артык хезмәт авторы. Галимнең иң танылган әсәре Казан һәм Болгар хәлләре турында файдаланылган хәбәрләр дип аталган хезмәте. Аны кыскача татар тарихы китабы дип тә йөртәләр. Анда татар халкының этник тарихы, мәгарифе, рухи мирасы, күренекле шәхесләре, мәчет мәдрәсәләре хакында төрле мәгълүмат тупланган. Мәрҗәни чыннан да уникаль шәхес. Татар тарихында андый кешенең барлыкка килүе зур бәхет. Аны улы галим итеп гаиләсе һәм ул үскән мөхит формалаштыра. Әтисе Бухарада белем алган, ихтирам казанган билгеле кеше була. Бухара әмире аңа калырга, укыту эше белән шөгыльләнергә дә тәкъдим итә. Әмма ул туган ягына кайтырга карар кыла. Авылда күбрәк файда китерермен дип уйлый. Алга таба ул чыннан да данлыклы Ташкичү мәдрәсәсенең алыштыргысыз мөгаллименә әверелә. Шихабетдингә 3 яшь тулганда әнисе бакыйлыкка күчә. Шуннан соң алар Ташкичү авылына күченеп киләләр. Әтисе яңадан өйләнә. Үгә әнисе үз әнисенең сеңлесе булса да, аларның мөнәсәбәтләре киеренкерәк була. Шуңа булачак галим күп вакытын бабайлары өендә уздыра. Ике яктан да бабайларының белемле мөселманнар, имам, мөдәррисләр булуы мәгълүм. Шуңа да Мәрҗәнинең белемгә тартылуы бер дә гаҗәп түгел. 18 яшендә Шихабетдин беренче китабын яза. Ул вакытка инде гарәп, фарсы, төрек телләрендә иркен сөйләшә. Егет кечкенәдән үк максатчан үҗәт булуы белән аерылып тора. Физик яктан сәламәт, нык булуы күрәсең спортка тарткандыр. Фәнни эшчәнлек белән бер рәттән көрәш белән дә шөгыльләнергә вакыт таба. Сабантуйларда көчен сыны еш кына җиңүләр дә яулый. Габдулла Тукай әдәби музее әлдән-әле бөек шагыйребез белән генә шикләнеп калмыйча, татарның башка мәшһүр шәхесләренә бәйле төрле чаралар оештырып килә. Иске татар бистәсе буйлап Шихабетдин Мәрҗәнигә багышланган экскурсия әнә шундыйлардан. Чара галимнең туына 205 ел тулу белән бәйләп уздырыла һәм Мәрҗәни тормышында 1 ел дип атала. Ни өчен Тукай музеенда оештырабыз без аны? Чөнки Габдулла Тукай, Шихабетдин Мәрҗәни, алар инде әз генә булса да замандашлар булып калганнар, алар якташлар һәм Тукай өчен Шихабетдин Мәрҗәни ул якташ кына түгел, әле хәзер урысчалатып әйтсәк, кумир да була. Экскурсияның башлангыч ноктасы булып 1876 елда ачылган Казан татар укытучылар мәктәбе торды. Ни өчен кирәк була бу Казанда бу мәктәп? 1870 елда император шундый указ бирә, bütün муллалар рус телен белергә тиеш дигән. Мәдрәсәләрдә рус класслары ачалар, ләкин аны бит әле укытыр өчен татарчада, русчада белгән кешеләр кирәк. Каян алсыннар ул кешеләрне? Менә шушы кешеләрне әзерләр өчен нәкъ сез укый торган бинада 1876 елда ачыла укытучылар мәктәбе, татар укытучылар мәктәбе һәм Шихабетдин Мәрҗәни. Аңа бу вакытта 60 тулыр тулмас 1878 елда, менә без 78 елны күздә тотабыз, 1 ел аның тормышыннан, ул инде бу мәктәптә укыта башлый.
Мәктәптәге барлык предметлар да рус телендә укытыла. Нибары бер дәресне дин тарихын Шиһабетдин Мәрҗани татар телендә алып бара. Галим рус телен әз генә шамалаган дип фаразлыйлар, ләкин сөйләменә бер рус сүзе дә кыстырмыйча камил сөйләшкән. Вареньедан авыз итеге Шиһабетдин хәзрәт дисәләр, аның татарча исеме бар – Кайнатма, гарәпчә исеме бар – Мөрибә. Сез телне бозмагыз дип кисәткән. Чираттагы нокта Әл-Ихлас газетасы редакциясе урнашкан йорт. Күз алдына китерәсез, тегендә генерал Шамил тора, монда Юнусовлар, Апанаевлар тора, һәм Мөхәммәдия мәдрәсәсеннән килгән шәкертләр менә монда Мәрҗәнинең эшен дәвам итеп, укыту процессын, укуны, дәреслекләрне, шәкертләрнең тормышын яхшырту турында газета чыгарып яталар. Бу татар газеталары арасында алдынгы газеталарның беренчеләре дип санарга мөмкин. Аңа кадәр тәрҗемән Исмаил Гаспринский чыгара торган тәрҗемән дигән генә газета, тәрҗемәче газетасы була. Һәм бу газетаны Шиһабетдин Мәрҗани, Шиһаб хәзрәт үзе ала һәм бу газета турында бик кирәкле әйбер икәнен әйтә. Бу йорт яңадан салынган. Элек Әл-Ихлас гөрләгән бина күптән юк инде. Тик урыны шушы. Мәрҗани изләрен саклаучы иске татар бистәсе буйлап сәяхәтебезне киләсе сюжетларда дәвам итәрбез. Мәрҗани 10 ел укып, Ташкишу мәдрәсәсен тәмамлагач, шунда 4 ел мөгаллим булып эшли. Һәм 1839 елда Бухарага китә. Анда 11 ел дәвамында белем ала. 2 елдан соң ул инде шунда укыта да башлый. Шәкертләр аңардан дер калтырап тора торган була. Аларны Шиһабетдиннең укытучы буларак үтә дә таләпчән, кырыс булуы да, көрәш белән чыныгып үскән гәүдәсенең зурлыгы да шүрләткәндер. Аның шәкертләре арасында тәртип бозу очраклары бөтенләй күзәтелмәгән. Мәрҗәнинең белеме, абруе шул кадәр югары була ки, ул Төркия аша хаҗга барганда Төркия министрлары аны зурлап каршы ала. Аны солтан белән дә таныштырырга телиләр, әмма Мәрҗани ашыгам дип юлын дәвам итә. Ул кайда гына булмасын, матбугат аның килүен мөһим вакыйга итеп тасвирлый. Бөек галим килә дип шундук хәбәрләр тарала. Шиһабетдин Мәрҗани фәкыйрьлектә яшәмәгән, киресенчә затлы купшы әйберләр яраткан. Бик матур кыйммәтле киемнәрдән йөргән. Аның фаэтоны иң затлылардан саналган. Галим фикренчә, имам мөдәррис ихтирам казанган кеше, башкалар аны югары бәйләргә тиеш. Белем туплап та бай мул тормышка ирешеп була дигән фикерне алга сөреп, кешеләрдә мотивация тудырган ул. Сәүдәгәрләр генә түгел, белемле кешеләр дә лаеклы тормыш алып бара алуны үз мисалында күрсәтергә теләгән. Аның 2 катлы йорты да затлы, зәвыклы әйберләр белән җиһазландырылган була. Өйләрендә пианино да тора. Мәрҗәнинең музыка сәнгатенә мөнәсәбәтен аерып әйтергә кирәктер. Билгеле булганча, 20-нче йөзнең беренче яртысында музыка төрки телле халыклар, аеруча татарлар арасында тыелган була. Мәсәлән, 1905 елда чыккан Әлфәт газетасы музыка эштән калдыра, юлдан туктата, балаларны әвәрә итә дип аны зарарлы итеп күрсәтергә тели. Музыканы ишетү харам, музыка уйналган җирдә утыру аннан да яманрак дигән сүзләр еш яңгыраган заманда Мәрҗани музыка ул хәләл дип кистереп әйтә. Галим музыканы тоюны дөрес дип тапмый, музыка турында күп яза, аның кагыйдәләрен өйрәнә. Сәяхәтебезне дәвам итеп, Каюм Насыйри урамына чыктык. Каюм Насыйри белән Мәрҗани кемнәр булган бер-берсенә. Каюм Насыйри Мәрҗанидән соң 7 ел узганнан соң 1825 елда туган. Һәм әле ул 20-нче гасырга хәтлек яшәгән 1902 елга кадәр. Соңрак туган, соңрак үлгән. Һәм Каюм Насыйри белән Мәрҗани берничә тапкыр күрешәләр. Татар укытучылар мәктәбендә, Казан укытучылар мәктәбендә Каюм Насыйри алып бара педагогика буенча практика. Ул үзе рус мәктәпләрендә дә, татар мәктәпләрендә дә укыта, духовный семинарияда да укыта. Исеме аның Урыс Каюм була, шулай дип аңа теге узын ибара шикелле Урыс Каюм дип эндәшә торган булалар. Һәм ул Мәрҗани дин дәресләре биргән укытучылар мәктәбендә педагогик практиканы алып бара. Димәк, алар анда ничек булса да күрешкәннәрдер дип уйлыйбыз инде. Шушы Каюм Насыйри урамында Шиһабетдин хәзрәтнең йорты урнашкан. Мәрҗани йорты, ул торган йорт, менә ул сары төстәге йортны карыйбыз.
68 yıldan beri bilgili. 71 yılda ulanı özgərtib düzdü. Busısı fligeli bulğandır. Çünkü un balası bilen şuşu kiçkinəginə üydə, yurtda yaşab yatmağandır. Bir neçə tapır özgərtib düzülər. Hem bunu işləyirlər, türlü səudəgərlərinin akçasına, öz akçasına bir нәрсе də işləmir. İşində нәрсе buldu ikən, көз алдына китерергә тырышабыз. Мәрҗәнинең мемориал әйберләре күп сакланып калган. Әнисеннән калган, шинякларында ташламый торган булган. Аның бәясе бер тиен генә булса да, минем өчен бик кадерле әйбер дип, акчалар җыйган, борынгы акчаларны, китапларны җыйган, аның җыйган китаплары, ул инде үзе бер кызыклы материал, аның Üçkə bölüngən kitapxanəsi də şuşu yurtda saklangан. Bir kisəgin uluna qaldıra, iki kisəgin kızları Hava белән Галиягә. Кызганычка каршы, бу йорттагы китапханәсе янгын вакытында юкка чыга. Галимҗан Баруди Мәрҗәнинең укучысы, укытучысыннан берничә китап алып торган була. Бары шулар гына исән кала. Бу китаплар арасында иң кызыклы китаплар. Ике китапны гына атыйм. Берсесе аның Казан һәм Булгар тарихына кагылышлы. Менә без ни өчен татарлар, без ни өчен булгарлар, нинди ханнар булган. Нәрсә ул безнең татар халкы, татар теле. Шушы турында ул китабын яза һәм үзе рус телендә сөйли алмаганга күрә 4нче археологлар съезды, bütün Россиядан җыелган археологлар каршында Ратлов, инспектор Вильгельм Ратлов, Василий Васильевич Ратлов бу әсәрне укып чыга. Һәм барсы да инде беренче тапкыр татар тарихын язган, татар кешесенә гаҗәпләнеп карыйлар. Шалмалы, акшалма, шапан кигән Мәрҗәни басып тора каршыларында. Газиз Гобайдуллин өе яны халык телендә Мәрҗәни тыкрыгы дип аталган. Гобайдуллин исә Шиһаб хәзрәт турында фәнни эшләр, мәкаләләр язган кеше буларак беләбез. Бу гаҗәп тә түгел. Беренче татар тарихчысы Мәрҗәни кебек шәхесләр белән кызыксынмый ничек түссен? Шиһабетдин Мәрҗәни барыннан да бигрәк бөек реформатор. Мөстәкыйль фикер тыелган катлаулы заманда ул шәхескә фикер иреге, иҗат хукукы таләп итеп чыга. Мөселманнарга яңа мөмкинлекләр ача. Ул татарны торгынлык йокысыннан уятучы, уйлау фикерләү уфаган арттан алга таба, үткәннән киләчәккә таба бурып куючы. Мәрҗәнинең бөек каһарманлыгын үз чорында аңлап та бәйләп тә бетермәгәннәрдер. Чөнки ул үзе яшәгән мөхиттән, җәмгыятьтән күпкә алда барган, югары күтәрелгән шәхес. Әмма бу затның татарның рухи күтәрелешендәге бөек ролен аннан соң килгән буыннар бик яхшы аңлаган һәм югары бәйләгән. Татар әдәбияты классигы, күренекле җәмәгать һәм дәүләт эшлеклесе Галимҗан Ибраһимов Мәрҗәни безнең таңыбызның чулпаныдыр дип яза. Шит илләрдә, бигрәк тә ислам илләрендә булганда игътибар иткәнем бар. Беренче чиратта Шиһабетдин Мәрҗәнине, Ризаэтдин Фәхреддин һәм Габдулла Тукайны искә алалар. Әгәр халкыбызны, республикабызны бөек шәхесләребез аша таныйлар икән, без үзебез алар хакында тагын да күбрәк белергә тиешбез, дигән иде бер чыгышында Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев. Улы галимнең исемен мәңгеләштерү ниятеннән республикабызда төрле чаралар күрелә. Мәсәлән, Казанда Мәрҗәни исеме белән аталган урам, мәчет, галерея, тарих институты, мәктәп, шәһәрнең үзәгендә һәйкәл, Әтнә районында һәм Арча районы Ташкише авылында олуг затның музейлары бар. Бөек мәгърифәтченең Ташкише авылыннан ерак түгел урында олы юл буендагы чишмә буынышы бүскәнлеге мәгълүм. Шунлыктан әлеге чишмәгә дә Мәрҗәни исеме бирелгән. Гомумән Ташкише авылы Мәрҗәнинең тормышында шактый зур роль уйный. Үзенең истәлекләрендә дә ул әлеге авылны еш искә ала. Казанның баш мәчете имамы булса да, гел Ташкишегә, туган гаиләсенә кайтып йөри торган була. Замандашлары аның турында булай дип язып калдырганнар. Мәрҗәнинең атлары шәп, җаны теләгән вакытта ул Казан артына кайтып, нәсел-нәсәбәнең хәлен белеп йөри.
Яшьлек һәм сабыйлык дәверен үткәргән идем. Анда мин тормышның яңа киемнәрен кидем. Анда мин яшен уйларымның ялгышлыгын күрдем. Анда минем яшьлегемнең ботаклары тибрәлде. Шиһабетдин Мәрҗәнинең Ташкишүдә үткән яшьлегенә багышлап язылган әлеге шигырь юлларында да авылына карата мәхәббәт ярылып ята. Ниһаять, сәяхәтебез Кабан күле буена алып килде. Биредә тирә-юньгә ям биреп, Мәрҗәни бюсты утыра. 74 елда 60 яшь. Әле 60 яшы да тулмаган, нәк менә шул образны без монда да күрәбез. Ул фотографияның тарихы шулай ук. Каян килеп чыккан ул фотография? Муллалар инде каян фотога төшсеннәр, ярамаган фотога төшергә. Мәрҗәни булай ди, төшергә ярый ди, ләкин аны стенага алып куярга ярамый ди. Ул да бикләнеп куйдырырга тиеш ди. Аны ачып карарга ярый. Аннары шундый сорау бирәләр кайбер вакытта. Муллалар әйтә инде, көзгө ачык булса, ачык көзгөле бүлмәдә намаз укырга ярамый. Мондай ни дә бар. Мәрҗәни әйтә, ярый ди, ул көзгө ди, сезгә бер нинди, сез аңа ихтилар гына бирмәскә тиеш. Мәрҗәнинең мәхәббәт гәүдәле кеше булуы билгеле. Аның нибары 2 фотосурәте сакланып калган. Берсе шушы бюст өчен нигездә булып торган. Рәсем ясарга ярыймы, һәйкәл куярга ярыймы? Бунда Мәрҗәни бик кызык итеп үзенең аңлатып бирә. Әнә мин күрсәткән китапта бу мәгълүмат бар. Булай дип аңлата. Менә ислам кергән генә вакытта рәсемнәргә, төрле һәйкәлләргә путка табынган шикелле мөселманнар табына башларга мөмкиннәр. Шуңа күрә дә хәдисләр буенча, Коръәндә юк андый сүзләр. Хәдисләр буенча рәсем ясарга ярамый, путлар ясарга ярамый, путка табынырга ярамый. 200 ел узганнан соң, хәзер инде ислам үзенең аягында бик нык басып тора. Bir kişide tегендә рәсем, монда рәсем дип, ул рәсемгә иконага гыйбадат кылган шикелле, иконага дога укыган шикелле беркем дә укымаячак ди. Менә шулай рәсем ясарга ярый ди. Татар укытучылар мәктәбендә рәсем укыта башлыйлар. Һәм фотога төшергә дә ул беренче булып фотога төшә. Мәрҗәнинең фотосурәткә төшүнең сәбәбе җитди. Энциклопедия өчен үзегезнең һәм Казанның сурәтен җибәрегез дип Англиядән сораталар. Шушы фотосурәт Төркиянең мәгълүмат дип аталган журналында да басыла. Дөнья аны әнә шул рәвешле таный башлый. Мәрҗәни Казан мәчетләренең һәр кайсында да эзен калдырган хәзрәт. Казан үзәген Мәрҗәни мәчете бүген дә азан нурына күмә. Ул ачылганнан бирле бер тапкырда ябылып тормаган дин йорты. Иске татар бистәсенең күрке, йөзек кашы. Казан урамнары бүген дә Шиһаб хәзрәтнең эзләрен хәтерли сыман. Чөнки аның якты истәлеге мәңгелек. Шиһабетдин Мәрҗәни бөтен барлыгы белән мәгърифәтче. Ул 20нче гасыр башында илдә җәелгән милли азатлык хәрәкәтен хуплап, җәдитчелеккә юл күрсәткән кабатланмас юлбашчы. Татар тарихын өйрәнүчеләрнең фәнни мәктәбенә нигез салучы галим, үзенең күп санлы хезмәтләре аша халкыбызның киләчәге өчен көрәшкән улы шәхес. Милләтебез шундый бөек затлары белән һичшиксез горурланырга тиеш. Шушының белән тапшырубыз ахырына якынлашты. Без бүген татар милләтенең горурлыгы булган мәшһүр галим, мәгърифәтче, дин әһеле Шиһабетдин Мәрҗәнинең тормышы, киң кырлы эшчәнлеге һәм аңа бәйле истәлекләр хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, төнҗе бетмәенде. Куда мумелис, истәму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.